Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Урманнарны саклау һәм яшәртү юнәлешендә эш алып барыла. Урманчылар башкарылган эшләргә нәтиҗә ясый. Посажено более 52 тысяч саженцев и сеянцев. Гаилә елында гаилә проекты. Әлбәттә, гашыйклар өчен төрле остаханәләр үтә. Все равно они помогают как-то в сближении пары, раскрытие пары помогают. Мәхәббәт гаилә сагында. Әлмәт туган якны өйрәнү музеенда бәйрәм чарасы узды. Бер-беребезне аңлау кирәк, аңларга кирәк. Шуның белән бөтен авырлык бетә. Төбәгебезнең экологик торышы планетабызның үпкәләре булган урманнар белән турыдан-туры бәйле. Атмосферага кислород бүлеп чыгара, кешене үз-үзе белән гармониядә яшәтергә мөмкинлек бирә торган яшел массивларның гомуми мәйданы республикабызның көньяк-көнчыгышында 49966 гектар тәшкил итә. Әлмәттән тыш Бөгелмә һәм Зәй районнары территориясендә үз эшенә ала. Аның эчендә 4 урманчылык участогы: Акташ, Миңлебай, Кама, Исмәгыйль һәм Паташ аланы. Әлеге урманчылыклар тарафыннан узган ел дәвамында башкарылган эш хакында Әлмәт урманчылыгы башкарма комитетында хисап тотты. Узган елда башкарылган эшкә доклад белән Әлмәт урманчылыгы директоры Рөстәм Гатин чыгыш ясады. Ул урман хуҗалыгы урманчылыкка кагылышлы канун һәм кагыйдәләрнең үтәлешен тәэмин итүдә башкарылган эшләр һәм коллектив турында сөйләде. Бүген Әлмәт урманчылыгы территориясе 42425 гектар тәшкил итә. Урман җирләренең төп өлешен йомшак яфраклы агачлар биләп тора. Бу урман белән капланган мәйданның 61% дигән сүз. Шуларның 50% юкәлек. Шушы биләмәләрдән нибары 30 белгеч хезмәт куя. Кадрлар кытлыгын каплау максатыннан мәктәпне тәмамлаучылар белән максатчан эш алып барабыз ди Рөстәм Минасхатович. Оешмада уртача хезмәт хакы 35 мең сумнан чак кына артык. Әлбәттә, булачак белгечләрне мәктәп эскәмиясеннән үстерү зарур. Шуңа күрә урманчылар мәктәп укучыларында төрле акцияләргә җәлеп итәргә тырыша. Хәтта урман һәм аның байлыкларына сокчыл мөнәсәбәт тәрбияләү максатыннан 4 мәктәп урманчылыгы да булдырылган. Аларда катнашучылар ел дәвамында экологик эшчәнлектә, урман культураларын утыртуда, булдыруда, төрле бәйгеләрдә актив катнаша. Янгынга каршы агитация үткәрә. Әлбәттә, бу юнәлештә төбәгебез мәктәпләрендә Татнефть компаниясе тарафыннан булдырган биолабораторияләрдә үз нәтиҗәләрен бирми калмый. Шул уңайдан җитәкче Татнефть компаниясенә, район предприятиеләре коллективларына һәм волонтерларга рәхмәтен җиткерде. На территории лесного фонда Киң җәмәгатьчелекнең игътибарын урманнарны саклау, үрчетү һәм арттыру проблемаларына җәлеп итү максатыннан Әлмәт районы урман фонды территориясендә урман утырту көне, хәтер бакчасы һәм чиста урманнар республика табигать саклау акцияләре үткәрелде. Акция кысаларында урман культуралары фондына 13 мең гектар мәйданда 52 меңнән артык үсенте утыртылды. Чараларда 200 дән артык кеше катнашты. 200 человек. Урманчылык коллективының тагын бер төп бурычы янгыннарны булдырмый калу. Бу юнәлештә янгынга каршы 39 километр минералләштерелгән полосалар төзелгән, 12 километр урман юллары реконструкцияләнгән, 11 гектарда коры үлән юктарылган. Урманны торгызу эшләре 58,2 гектар мәйданда башкарылган. Шул исәптән ясалма урман торгызу 39,3, табигый урманны торгызу 15,1 гектарда. Питомникта 665 мең данә агач үсентесе үстерелгән. Рәдифә Нугманова, Раил Латыйпов, яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Балалар белән булган юл транспорт хәрәкәте буенча вәзгыять турында алдагы минутларда. Юл хәрәкәтендә белемле катнашучыларны тәрбияләү максатыннан шәһәребездә даими профилактик чаралар үткәрелеп тора. Мисал өчен, Әлмәт шәһәренең 3нче Могҗизалар шәһәрчеге балалар бакчасында әти белән куркынычсыз дип исемләнгән чара узды. Катнашучыларга йөгерү, сикерү буенча конкурслар тәкъдим ителде. Анда алар үзләренең спорт күнекмәләренә түгел, ә юл хәрәкәте кагыйдәләре турында белемнәрен дә күрсәттеләр. Әлмәт Дасаф автомәктәбе базасында хәрби хезмәткә чакырылуга кадәрге яшьләрне әзерләү сыйфатын арттыру максатыннан иң яхшы хәрби шофер конкурсы узды. Анда Чистай, Зәй, Сарман һәм Әлмәт районнарыннан 2 команда катнашты. Алар юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү, КАМАЗ автомобилен йөртү, автоматны тулысынча сүтеп җыю, пневматик винтовкадан ату һәм перекладинада тартылу этапларын үттеләр. Юлларда һәркемнең җаваплылык тоюы мөһим. Особенно при неблагоприятных погодных условиях в темное время суток. Дәүләт автоинспекциясе бигрәк тә һава шартлары начар булганда һәм тәүлекнең караңгы вакытында җәяүле юл хәрәкәтендә катнашучыларны игътибарлы булырга чакыра. Җәяүле кичү алдыннан тизлекне киметү мөһим. Аеруча юл читендә балалар барлыкка килүе ихтималы булган урыннарда сак булырга кирәк. Истә тотыгыз, балалар кагыйдә буларак түземсез һәм еш кына автомобиль хәрәкәтенең юнәлешен һәм тизлеген дөрес бәяләми. Довольно часто неправильно оценивают направление и скорость движения автомобиля.
2023 елда юл транспорт хәлакәтендә 17 бала хәлак булган һәм 466 кеше җәрәхәтләнгән. 2022 ел белән чагыштырганда үлүчеләр саны 6 балага, яраланганнар саны 23 балага күбрәк. 12 хәлак булучы һәм 201 яраланучы пассажир була. Тизлекне арттыру, каршы як полосага чыгу, юл чатында йөрү кагыйдәләрен бозу, җәяүләргә өстенлек бирмәү һәм исерек килеш машина йөртү. Бу машина йөртүчеләр гаебе белән балалар белән юл транспорт хәлакәтләренең килеп чыгуының төп сәбәпләре. Һәр 3нче юл транспорт хәлакәте балаларның саксызлыгы аркасында булган. Гаилә елында Татарстанның көньяк чыгышында яшәүчеләр өчен «Счастливы вместе» бергә бәхетле дигән уникаль гаилә проекты старт алган турында сөйләгән идек инде. Проект кысаларында парлар үзара мөнәсәбәтләрен яхшыртуга һәм гаилә кыйммәтләрен ачуга юнәлдерелгән төрле мастер-класслар уза. Аларның чираттагылары турында алдагы минутларда. Руслан һәм Виктория Сахаповлар бергә бәхетле проекты кысаларында үзләрен массаж ясаучы ролендә сынап карыйлар. Мәхәббәт сканеры үтеп, рәсем ясау һәм чүлмәкчелек сәнгате нигезләрен үзләштерәләр. Бүген чираттагы мастер-класс тавыш терапиясенә килделәр. Мондый бергә вакыт үткәрүләр мөнәсәбәтләрне яңартырга ярдәм итә дип уртаклашалар. До этого в течение, вот, допустим, 7 лет вообще этого не замечали, допустим. Моңа кадәр 7 ел дәвамында минем ирем шул кадәр матур рәсем ясаганын белми яшәгәнмен. Миннән күпкә яхшырак та чыга аның. Ул миңа хәзер күбрәк вакытын бүләк итә. Бу барысы да проект ярдәмендә мөмкин булды. Рәхмәт аларга. Бу проект әлбәттә парларны якынайтуга, мөнәсәбәтләрне яңача ачуга ярдәм итә. Все равно они помогают как-то в сближении пары, раскрытие пары помогают. Проект кысаларында башка гаилә өчен өлкәннәрне һәм балаларны берләштерү, аларга шатлык һәм кайгырту хисләре бүләк итү мөмкин булды. Өч буын, Сәмигуллиннар, Гатиннар һәм Мингуловлар профессиональ рәссам белән рәсем сәнгате буенча иҗади мастер-класска җыелдылар. Иҗат процессы күңелле һәм мавыктыргыч узды. Туганнар бер-берсенә ярдәм һәм игътибар бүләк иттеләр. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, шундый иҗади очрашуга эләгү өчен рәсем ясый белү мәҗбүри түгел. Рәссам үзе барысын да күрсәтәчәк һәм кирәкле киңәшләр бирәчәк. Для нас тоже кажется очень интересным форматом проведения, потому что Бу безнең өчен дә бик кызыклы формат булып тоела, чөнки гаилә белән традицион өйдә җыелу кайберәүләргә күңелсез булып тоела. Ә монда безнең өлкән буын яшьләрнең нәрсә белән мавыгуын күрә. Яшьләр үзләре өлкәннәргә киңәш бирә ала. Без аларга яңа мөмкинлекләр күрсәтергә теләдек. Бәлки аларның уртак кызыксынулары туар. показать, решить, и, может быть, у них общие интересы появятся. Әлеге практика барлык теләүчеләр өчен бергә бәхетле проекты кысаларында алга таба да гамәлгә ашырылачак. Әлмәт шәһәренең «Счастливый час» бәхетле сәгать клубы сәламәтлек үзенчәлекләре булган балаларның әйнләрен берләштерү өчен оештырылган. Быел ул үзенең беренче 5 еллык юбилеен билгеләп үтте. Чарада безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Әлмәт шәһәренең бәхетле сәгать клубы эшчәнлеге мөмкинлекләре чикле балаларның әйнләре белән эшләүнең төрле юнәлешләрен үз эченә ала. Биредә юристлар, социаль яклау, сәламәтлек саклау, социаль фонд белгечләре һәм башка учреждение вәкилләре белән мәгълүмати очрашулар даими үткәрелә. Шулай клубта иҗат белән кызыксынучылар турында да онытмыйлар. У нас проходит огромное количество творческих Бездә бик күп иҗади мастер-класслар уза. Мисал өчен, әйнләр күптән түгел макияж серләре белән таныштылар. Бу вакыт эчендә биредәге әйнләр кыяфәтләре һәм эчке дөньялары белән яхшы якка үзгәрде. Моннан тыш без Россиягә 20нче елда мөмкинлекләре чикле балаларның әйнләренә ярдәм итү йөзеннән бию флешмобын да башлап җибәрдек. В 2020 году в поддержку всех мам, особенных детей. Марина Власова 17 ел хәйриячелек белән шөгыльләнә. Ул үзе янына мөмкинлеге чикле бала белән икәү калган әйнләрне җыя. Аларга бу дөньяда югалып калмаска булыша. 5 ел дәвамында алар туган һәр проблеманы бергәләп хәл итәләр. В нашем клубе вообще очень интересно. Безнең клубта гомумән бик кызык. Һәр вакыт аралашырга, киңәш сорарга кеше бар. Монда без яңа дуслар, яңа танышлар таптык, күп яңа мәгълүмат белдек. Много нового и интересного. За эти 5 лет мы, мамочки, которые пришли сюда с тревогой, с боязнью. Без монда борчылып, безне аңламаслар, кабул итмәсләр дип куркып килдек. Ә хәзер без бу матур һәм кыю хатын-кыз берләштергән фикердәшләрнең зур командасына әверелдек. Команда единомышленников, которых объединила вот эта вот красивая, смелая девушка.
1-нче юбилей хөрмәтенә клуб катнашучылары бөтен Россия буенча мөмкинлекләре чикле балаларның әниләренә ярдәм итү өчен Бәхетле сәгать клубының гимны буларак җыр да язганнар. Спасибо тем, кто рядом, любовь, что в их сердцах нам помогает жить. Бәхетле гомернең асылында гаилә кыйммәтләре ята. Бу фикерне куәтләп Татарстанда ел саен гасырлар кайтавазы исеме астында гаилә фестивале уздырыла. Быел зона этабына чыгу өчен Әлмәттән 3 династия көч сынашты. Бу Хамроевлар, Гомәровлар һәм Хөсәйновлар гаиләләре. Бәйге гаилә белән таныштыру бүлегеннән, нәсел агачы шәҗәрә тәкъдим итүдән, әлбәттә инде милли табын күргәзмәсеннән тора. Таҗик милләтеннән булган Хамроевлар гаиләсе Әлмәттә 2002 елдан бирле яши. Алар өчен гаилә башлыгы өлкәннәрне хөрмәт итү, алар кушканны үтәп яшәү тормыштагы төп кагыйдә. Шулай булганда гына бердәмлек, дуслык, татулык, әлбәттә инде тел һәм гореф-гадәтләрнең яшәеше мөмкин диялар. Бәйге нәтиҗәләре буенча Хамроевлар 2нче урынны яулады. 3нче урында Хөсәйновлар, җиңүче дип Гомәровлар гаиләсе табылды. Алар Әлмәтне бәйгенең зона этабында тәкъдим итәчәк. Гаилә елы кысаларында Әлмәт туган якны өйрәнү музеенда бәйрәм чарасы узды. Кунакларга иҗади мастер-класслар, музыкаль программа һәм самовар янында чәй эчү тәкъдим иттеләр. Хәйрия фондлары җитәкчеләре, ветераннар иҗтимагый оешмасы, әтиләр советы вәкилләре, көмеш яшьтәге кешеләр, күп балалы гаиләләр, яшь парлар һәм 21нче мәктәпнең командасы барысы бергә бер залда җыелды. Өлкән кешеләр мөнәсәбәтләрне ничек үстерергә, бер-береңне ишетеп, ярдәм итеп яшәү турында үз тәҗрибәләре белән уртаклашты. Не надо туда соваться. То есть это отдельная семья, они тоже видят, возьмут все самое хорошее с нашей семьи, а все плохое отбросят. Это фундамент нашего будущего, и сегодня прозвучали такие хорошие Бу безнең киләчәгебезнең нигезе һәм бүген барысы да мәхәббәттән төзелә дигән шундый яхшы сүзләр яңгырады. Минемчә, безнең һәр очрашуыбыз, эшебез әлбәттә мәхәббәттән эшләнергә тиеш. Наша встреча, оно строится от любви. Чараның тантаналы өлешендә ярты гасырдан артык бергә яшәгән гаиләләрне кутладылар. Алар арасында Баһаутдиновлар гаиләсе. Быел яшел туйларын, бергә яшәүнең 58 елын билгеләп үтәләр. Bu tırmışta ağır günlerde bu tırmış bitinde değil mi? İmine birbirimizni anlağı kirek, anlarga kirek. Şunun bilen bütün ağırlık bite, bütün burçuluk bite. Hemen de onları turu yol bilen tıra başlıyoruz. Семья рождается только на любви. Семья – это любовь. Это самое главное. Төйеннәрне тасвирлаудан алып, матур бизәкләрне үз кулларың белән үрүгә кадәр иҗади мастер-классларда осталар үзләренең серләре белән уртаклаштылар. Кунаклар макраме техникасында үрү, чәчәкләр, рәсем ясау, келәмнәр үрү һәм сакчы курчаклар ясау буенча мастер-классларда катнаша алды. Bu saklaşı qатын kızım, mene ilk zamanlardan kurşak yasagan araya. Başta mene kızga, mene başta kız. Onarısın zaman ötedi, zamança, hazır kız, qатын kızga eyleni. Qarağız әле. Bitində gözləri yox, şunlarga ул saklauşı kurşak itib atala. Үзара җылы аралашуны кунаклар самовардан чәй ичеп дәвам итә алдылар. Все те добрые традиции, все события, наши Барлык яхшы традицияләр, вакыйгалар, безнең гаилә альбомнары, алар мөһим һәм безгә бик кирәк. Әлбәттә, агач көчле тамырлары булганда гына нык. Ә менә бу көчле тамырлар гаиләдә ул безнең әби-бабайларыбыз һәм без аларга бары рәхмәт итәбез. Это наши прабабушки, это наши дедушки, и мы благодарим. Иртәгә 29 февральдә салкын су бирү туктатылачак. Суны сүндерү иртәнге сәгать 8-дән эшләр тәмамланганча Тукай проспекты 41-нче йорт районы тирәсендәге экраннарда күрсәтелгән адреслар буенча булачак. Һәм тагын бер мәгълүмат. Луч телекомпаниясе барлык кышкы балык тоту белән кызыксынучыларны безнең уникаль халык балыкчылыгы проектында катнашырга чакыра. Без астындагы балык тоту буенча ярышлар 2 мартта сәгать 10-да шәһәр күлендә узачак.
Катнашырга 10 яшьтән өлкәнрәк булган барлык теләүчеләр чакырыла. Гаризалар 328778 һәм 8919-622-0182 телефоннары буенча 29 февральгә кадәр кабул ителә. Тулырак экраннарда QR-кодны сканерлап белә аласыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Сәламәт булыгыз һәм безнең белән калыгыз. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.